Туган жерибиздин табигаты нинди матур. Бүгүн мен Татарстан жерлигинде урнашкан Балык Бистеси району Масловка ауылы янында менин каршыда жайрап Шулман елгасы ага. Бу тиреге бүгүн Татарстан Республикасынын жыр мың яратуучулар, шулай аш суу усталары жыйылган. Hayırlı günler dostlar, barğızga da bütün Tataristan, Şulman buylарына, Саба районы Тимиршык авылынан келдік. Хаваскер гармончылар ұшырашуына, матур ұшырашу узашақ бүгін. Барғызга да Саба районы халқынан сәлем, Шулман буйларына сәлем. Біздің халық бүтінді ол татар халқы, жырға мыңға бай халық. Гармон білән яшибіз, жыр мың білән яшибіз. Құдайға шүкір. Ham endi bugun munda jilgan garmonchilar bütün Şulman buylарын яңгыратабыз. Alloh bersa, Şulman buylары bütün Tataristan, bütün Rossiyaga taralsın. Bizning tatar mыңнары, tatar kuylari, garmon jırlары. Ham endi o'zimning yaratgan jirimni sizga boshqarib o'tam. Bidira tallar. Aşıkmasın yırağayma Ütkenlerinin muğun kim tınlar Bala şağın Dürülep ütken yılga buylarında Sarıgıp kütesini sağınıp güdüre dallar Bala şağın Dürülep ütken yılga buylarında Sarıgıp kütesini sağınıp güdüre dallar Ben özüm Bataş ayından geldim. Tüben Kınaoğlu Hüseyin Şerifcan Sabitoğlu bulan. Eyle dostum, oyna. Biz Şulman boyunda Gülcemal'ın garmonçıları mine şuşa ışıraşuğa dip geldik şuşa su boyunda. Bizning bir Tatar halkı gımır-gımırge su boyunda yaşarga tırışkan. Bolaşaktan su boyunda kirler şaykap, su boylarında kişki oyunlarda oynab ötken kızlar biz. Mine şunga göre bu ışıraşuğunda Şulman boyunda uzdurga oyladık. Kişinin yaşayıp şakanağı bulgan, jır indi kişinin gümürlük yoldaşı bulgan. Şulay bit kızlar.
Урсак алып килүчеләр дә бар икән. Сез кайдан? Biz Токай районынан Сосновый Бор поселогыннан килдек. Исемегез? Ландыш булам. Ландыш, бигрәк уңган икән бавырсакларың. Аллага шөкер тырышабыз инде. Исәмсез, мин Шәмәрдәннән. Тормышларыгыз мулдан булсын, истәләрегез тулып торсын, көннәр якты булсын, илләр тыныч булсын, имин булсын. Siz de kilегез, siz de rəhim itегез. Менә без бүген хашлamalar pişirəбез, şaşlıqlar pişirəбез. Самавырда şeyler кайнатып pişirəбез, Алла бирсә. Бик күңелле була. Siz de кушылыгыз безгә. İsmim Gülçeşek, Şulman boyuna, менә шушы самсаларымы пешереп, Ылы Кабан авылыннан Лайыш районы кунакка тагын бер очрашуга килдек. Самсаларым шул хәтле уңды, шул хәтле яратып пешерәм мин аларны. Менә дусларымны инде хәзер туганлашып барабыз. Аларны сыйларга диеп самсаларымны пешереп килдем. Күрәм кабартмалар да килгән Шулман буйларына. Мин Балык Бистәсе районынан Козаклар авылыннан Шулман буена очрашуга килдек. Менә бу кабартмаларны мин бик яратып пешерәм инде. Бөтен Коръән табыннарына дагы заказ бирәләр. Бик тәмле яратып ашыйлар. Илсияр ханым, сезне шундый матур креслоларга утыртып куйган кызларыгыз. Утырттылар, Алланың рәхмәтләре яусын, хөрмәтләүләре өчен менә очрашуга килдек. Гармунчылар, пешекчеләр белән, менә кызлар менә мондай матур тортлар пешереп килгәннәр. Бу инҗебезнең турты. Сез һәр вакыт районнарны алмаштырып торасыз очрашуларда. Матур урыннар эзлибез. Төрле кемгәдер якынрак кирәк. Менә шулай барсына да справедливый булсын өчен алыштырабыз урыннарны. Кызлар, исәнмесез? Исәнмесез. Күрәм, монда бүген кабартмалар күп булачак. Кабартмамы бу? Әйе, кабартма. Бу инде боллы кабартма дип аталабысы. Мин Яшел Үзән районынан Орсбаха авылынан булам. Шулай ук бу кабартманы бик яратып пешерәм, әзерләүдә җиңелрәк. Ул инде кабартма милли татар ашларыннан берсе санала. Бусы миңа кызым үзе килә алмады, кызым инҗе пешереп җибәрде. Ул пешекчеләр группасында. Biz bu adam Gülcemal ansamblenin iş garmonçısı. Bu gruppada köpkenden oturabız. Neçençe işraşuğa kilebiz indi. Koya temletimli biz şunda. Siz iri-yigit икән әгәр, эш тотсын кулыгыз. Кулыгыздан килгән кадәр игелек кылыгыз. Бәхетле булыгыз, кызлар. Арагызда берүк булмасын тылыгыз. Матур булсын, батыр булсын, кызыгыз, улыгыз. Озын гомер кичерегез, бәхетле булыгыз. Сезгә дигән теләгемдер, бәхетле булыгыз. Барыгызда минем шушы теләктән уңыгыз, бәхетле булыгыз. Шулман бит ул, киң бит ул. Туган үскән җирдәгеннәй бәхетле була язмыш. Мин Мамадыстан, сәлам. Мин Сорманнан. Сарман моңнарын алып килдегезме? Сорман районунан Нуркей дигән авылдан. Biz Baltaş'tan, Rafi ismim var. Мин Яшел Үзәннән Камил исемле булам. Авылда яшим. Biz Baltaş'tan. Балtaş районы Тозар иле авылы Усман Шамил булам. Саба районы Тимирчык авылыннан мин Ислам Каримов. Саба хәзер сала түгел, саба кала инде ул. Саба халкы, саба инде ул.
Biz bit Буа районы, дусқа түгел, душманға да тілеймін қайырлыны. Ойнап, жырлап, матур гына яшик. Саратовский яшел гармон кемеш кыңгыраулары, шул кемеш кыңгырауларның кишке яңгыраулары. Әллә нишләтә күңелне, үксеп йылыйсы килә. Йылау егет эшемени, эх бер, җырлыйсы килә. Шушы кулга гармон алгач, күңелләр ашкына, йөрәк дәртләнә, үздереп уйныйсы килә, җырлыйсы килә. Җырлыйбызмы, дуслар? Әйдә, җырлыйбыз. Әйдә, үзебезнең сорман көен башкарыйк, әйдәгез. Nasıldı yaşlı hislerine, canlarına gönül basa. Alışılmasın yüreğine, merhametin bilen çınlasa. Oyna çokta sorman boylara, yanlarımda mengü kalırga. Işık taşlatır ya. Зәңгәр су өстендә ялгыз киме, тирбәлә ул дулкын өстендә, җилгә каршы ишеп дулкыннарны сиңа килә, бәгърем көткенә. Кай чакларда дулкын ургый бәрә, көчле җилләр чайкый кимәне, кимәләрдә йөзеп килермен мин аңлатырга ничек сигәнне. Дулкыннарда каршы тора алмас, минем хисләр көчле бирешмәм. Мин килермен кылачымны җәеп, бер кемгә дә сине мин бирмәм. Кимәләрдә зәңгәр суларда парлы исәң генә ул матур. Ялгыз йөзмә, дустым, кимәләрдә сигәнеңне бер үк син чакыр. Нинди табигать дусларым, нинди дусларым да бүтән бер җыелганы. Кара бу табигатка. Елгалар, агачлар үсеп утыра. Нинди зур компания. Барыбыз да җырлыйбыз, уйныйбыз, бейбез. Эх, юка-юка, яшь гомерләр тиз үтә.
taşını elle yazımız yalnızlar eğlendire başını elle yazımız elle yalnızlar eğlendire başını yükke yükke yaşlı ömürler tiz öte bu ömürlerin tiz öte kaytalı şuna yükke yükke yaşlı ömürler tiz öte bu ömürlerin tiz öte kaytalı şuna yükke bu ömürlerin tiz öte kaytalı şuna yükke Mene şulman biberine yol itirge kildik. Yol itkende biz her vakit beliş bilen barabız konakka. Mene bugün de yarma belişi bilen it beliş ap kildik. Biz sormadan geldik. Oğlum bilen. Baybıştan kildik. Svetlar da isim. Mamadış'tan geldik biz. Mamadış'tan. Biz gene konakka geldik. Allah bilsin. Matur yıldan aş su dursa istelde. Eğer vazi sözünü etsem, dostlarım aşağı deyip, rahmetlerini edip verir, bilgenler bayan giyip, Kadine pişken aş su, yarata bit islerin, kişiler de cırlap bölüşe, işindeki islerin. Bu ışraşular gadi tüge, jırlımın hem de bayan, aş su ustazlarga başı, Katarda yok ne gayan. Gruplarını eydip borasız siz. Yonanın nur bilek karışke. Yaşarız siz. Perişan örnek bulup. Bizge bir yen istep. Turmuşka. Allah'ın rahmetleri olsun. Hayatlar bir bizge taraflardan gelip ne şöyle zorlap meclislerde bizden uzdurga buluşkanımız için. Barabızın da tırışlığı. Beşikçilerimizin de var, mayıslarımızın da Allah kişiler var. Yine şulay hürmet edip geldiğiniz için Allah'ın rahmetleri olsun her birimizge. Şaşık da şaşık ha. Şaşık pişiremiz. Koyağına borsandagan indi şaşık kursalar, mini kursalar. Benim yoktaşlar, Ermen mi, Azerbaycan mı şu hale yaratıp koşalarlar, sıylılar. Mümin Ermen de tügül, Azerbaycan da tügül, Tatar miniptaşlar, Tatar. Tatar mıngı, Tatar jırı benim küngülümde. Abi babay benim Tatarlar. Şuna göre Tatar mıngı benim yürekten aş kılıp çıkar. Jırla deyip eytesiz sizgen indi jır kire. Jırla deyip eytesiz sizgen indi jır kire. Oy, sizgen indi jır kire. Siz dostlarga jırlarga sanduğa şıkırık kire. Oy cani, sanduğa şıkırık kire. Siz dostlarga jırlarga sanduğa şıkırık kire.
bizlarны бик җылы каршы алды. Без барыбыз да якты хатирәләр белән иләребезгә таралыштык. Мин сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Фәгыйлә каналын карагыз, дуслар. Карыйбызмы? Карыйбыз!